Тәрбия ул зур эш, ул кешенең язмышын хәл итә. Рус тәнкыйтьчесе, әдәбиятчы Виссарион Белинский шулай дип әйткән. Укучылар, тәрбиячеләр һәм укытучылар турында сөйләшербез. Исәнмесез, сезнең белән белем дөньясы һәм мин тапшыруның алып баручысы Айгөл Имамова. Алдагы минутларда Туган тел фест укытучыларны татар телен укытуга ничек өйрәттеләр? Беренче укытучы: ни өчен Казан укытучысын балалар ярата һәм хезмәттәшләре хөрмәт итә? Алиса Селезнева яна безнең белән киләчәктән кайту көтеләме? Казанда Туган тел фест фестивале узды. Катнашучылары балалар бакчаларында һәм мәктәпләрдә эшләүче татар телендә тәрбияләү һәм укыту педагоглары. Укытучылар һәм тәрбиячеләр мастер-класслар үткәрделәр. Туган телне укытуның төрле методикалары, татар телендә алып барыла торган проектлар белән таныштылар. Фестиваль педагог һәм остаз еллык салларында күп телле балалар бакчасы тарафыннан оештырылды. Безнең республикада яшәүче халыкларның татар һәм туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча Татарстан рәисе каршындагы комиссия ярдәме белән 3нче тапкыр үткәрелә. Катнашучылар үзләрен кызыксындырган темалар турында ирекле форматта фикер алыша алдылар. Шулай итеп, фестиваль татар теле укытучылары, тәрбиячеләре өчен тәҗрибә һәм яңа идеялар алмашу мәйданчыгына әверелде. Фестивальнең ничек үткәнен Энҗе Габидуллина күрде. Туган телен яратмаган кеше башка телләрне дә яратмый дип әйтеп калдырган Әхмәт Ирекәй. Шуңа күрә дә туган телгә кадерне бишектән үк сеңдереп үстерергә кирәк. Мәктәпкәчә яшьтәге балаларга татар телендә белем бирүче тәрбиячеләр һәм укытучылар өчен оештырылган 3нче Туган тел фест 2023 республика күләм фестивалендә дә балаларны туган телгә карата мәхәббәт белән ничек тәрбияләргә икәнлеге турында сөйләштеләр. Фестиваль Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар теле һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы ярдәмендә оештырыла. Комиссия рәисе Марат Әхмәтов укытучы тәрбиячеләрне шәхсән котлады. Үзем дә шатланам, әле безнең менә телебезгә битараф булмаган бинихаят никадәр безнең милләт җанлы тәрбиячеләр дигәндәйме, тәрбиячеләр, укытучыларыбыз бар. Сезнең эшегезнең катлаулы икәнен беләм, чөнки әти-әниләр белән мөнәсәбәтләрдә безнең искиткеч күп каршылыклар, аларның бу мәсьәләгә мөнәсәбәте сезнең белән без уйлаганча түгел. Аларны инандырырга кирәк, милләткә хыянат итәргә ярамый. Индәгә телебезне югалтабыз икән, ул милләтне югалту дигән сүз. Шушы мөхиттә булса да безгә сезнең белән бигрәк тә яшь буын аша телебезнең киләчәге өчен өметне сүндермәскә кирәк. Балалар бакчаларында татар мөхите, татар теле дәресләренең нәтиҗәлелеген арттыру, балалар татарча иркен аралашсын өчен дәресне дөрес алып бару кирәклеге. Фестивальдә шушы һәм тагын бик күп төрле башка сорауларга җавап эзләделәр. Татарстанның фән һәм мәгариф министры урынбасары Минзәлия Закирова исә бала белемле булсын, туган телен кадерләп үссен өчен аны яратып тәрбияләргә кирәклеге турында әйтте. Тәрбияләү дигән төшенчә, менә ул булырга мөмкинме җан җылысыннан башка? Юк. Белем генә кирәк булса, кешегә компьютердан, менә бу информацион системадан башка, роботлардан башка берни дә кирәк булмас иде. Белем белән генә баланы үстереп, кеше итеп булмый бит. Иң беренче кирәк балага җылылык бирү, күңел җылылыгы бирү. Катнашучы педагогларның үзен кызыксындырган мастер-класска керү мөмкинлеге дә булды. Моннан тыш һәр осталык дәресеннән соң спикер белән аралашу, килеп туган мәсьәләләр турында фикер алышу һәм элемтәләр алмашу өчен вакыт та бирелде. Баласити халыкара мультилингваль балалар бакчасы генераль директоры Альбина Насыров фикеренчә, балаларда татар теленә кызыксыну уятуда өстәл уеннары бик ярдәм итә. Алар Татарстан районнарындагы балалар бакчалары өчен 10 өстәл уены ясаган. Ләкин һәрбер уйнап, бала әлбәттә үзенең татар лексикасын арттыра, уйнап,
Спикер фикеренчә, татар телендә уеннар күбрәк булса, балаларда телгә карата кызыксыну тагын да артачак. Фестивальдә балаларны кызыксындыруга юнәлдерелгән башка мультимедиаль проектлар да тәкъдим ителде. Алар һәрберсе дә көнүзәк мәсьәлә, балаларны туган телгә мәхәббәт белән тәрбияләүгә юнәлдерелгән. Кыскасы, 3нче ел рәттән уздырылучы фестиваль татар теле укытучылары, тәрбиячеләренә тәҗрибә уртаклашу һәм яңа идеялар тудыру мәйданчыгына әверелде. Укытучы һәм остаз елына багышлап безнең программада яңа герой бүген сүз башлангыч сыйныф укытучысы Зөлфия Хәбибуллина турында. Ул Казанның 129-нчы мәктәбендә укыта. Татарстанның ат казанган укытучысы исемен йөртә. Безнең иң яхшы укытучыбыз бөтен Россия конкурсында җиңүче һәм башка бик күп бүләкләр иясе. Әмма аның төп бүләге шәкертләренең мәхәббәте. Башлангыч мәктәптә укытучы булу өчен күп төрле белгеч булу да кирәк, төрле фәннәрне укыту, математикадан рәсем ясауга кадәр, нечкә психолог булу да кирәк, сабыйларның ихтыяҗларын тыю кирәк. Булар барысы да безнең геройда чагыла. 40 ел эшләү дәверендә Зөлфия Хәбибуллина күп балалар өчен беренче укытучы булды. Алда аның турында безнең махсус рубрика. Беренче укытучы һәр кешенең тормышында мөһим роль уйный, чөнки белемнең нигезен без мәктәпнең беренче елларда туплыйбыз. Зөлфия Хәбибуллина 40 елдан артык 129-нчы мәктәптә эшли. Укытучы сүзләренчә, бу вакыт эчендә аның укытуга кызыксынуы югалмаган. Барысы да аны дәрестә игътибар белән тыңлаган һәм яңа белемнәре өчен чын күңелдән рәхмәт белдергән балалар ярдәмендә. Каждый ребенок талантлив по-своему. Һәр бала үзенчә талантлы. Укытучының бурычы бу талантны күрү, аңа ачыларга ярдәм итү, балада белемгә омтылу һәм үз-үзенә ышаныч тудыру. Соңыннан ул бу белемнәрне конкурент тормыш ситуацияләрендә куллансын өчен. Укытучы яшь буыны өйрәтә, димәк, бөтен илебезнең киләчәге укытучыга бәйле. Зөлфия Хәбибуллина кечкенәдән үк балалар белән эшләргә хуяланган. Укытуга мәхәббәтне аңа югары сыйныф укучыларын укыткан апасы тәрбияләгән. Шулай мәктәпне тәмамлагач, Зөлфия Казан педагогия колледжына укырга керә. Диплом алганнан соң ук ул башлангыч сыйныфлар укытучысы булып туган мәктәбенә кайта. Мондый үзгәрешләргә аның укытучылары да шат иде. Я сама родилась в городе Казани. Мин шул ук мәктәпне тәмамладым. Язмыш кушуы буенча мин үз сыйныфымда эшлим. Монда мин башлангыч мәктәптә укыган идем. Ул башлангыч сыйныфларны булай гына укытырга теләмәде. Зөлфия Хәбибуллина еш кына үзенең беренче укытучысын Мария Захаровны искә ала. Үз мисалында ул фикерләрне ничек кызыклы итеп җиткереп була икәнен күрсәткән. Нәкъ менә аның ярдәмендә Зөлфия үз дәресләренә ныклап әзерләнә. Ул укучыларга белем генә бирми, төрле интерактивлар ярдәмендә ул балаларның уку процессы белән кызыксынуын саклап кала. Жили они очень дружно. И как все маленькие дети, они любили играть. Зөлфия Хәбибуллинаның укучылары белән кызыксынулары үзара. Балалар аны чын эчкерсезлеге өчен яраталар. Алар өчен ул укытучы гына түгел, балалар аны дус һәм остаз итеп күрәләр. Чөнки укытучы аларга һәр вакыт ярдәм итә һәм тормыш үгет-нәсихәтләре бирә. Зөлфия Хәбибуллина өчен укытуның мәгънәсе шунда. Первый раз, когда я ее увидела... Мин аны беренче тапкыр күргәч, ул шундый назлы, игелекле иде. Ул безгә һәр вакыт барысын да сөйли, ярдәм итә. Очень нравится. Бик ошый, ул бик игелекле, яхшы. Шулай итеп, беренче сыйныф укучылары кызыклы дәресләр өчен беренче укытучыларына рәхмәт белдерәләр. Зөлфия Хәбибуллинага карата мәхәббәт һәм хөрмәт сүзләрен балалар чынлыкта хуплый. Аны сөендерер өчен алар өй эшен мөмкин кадәр яхшырак әзерләргә тырышалар. Шулай ук сыйныфтан тыш вакытта алар төрле ярышларда һәм олимпиадаларда катнашалар. Главная цель учителя, по-моему, это дать... Укытучының төп максаты, минемчә, балаларга тирән, нык белем бирү һәм иң мөһиме, аларны үзләренә белем алырга өйрәтү. Төп максат грамоталы, максатчан, тырыш кешеләрне үстерү. Аларга шулай ук игелекле, ярдәмчел һәм бәхетле булырга ярдәм итәргә кирәк. Дәресләрдән тыш Зөлфия Хәбибуллина педагогия ярышларда катнаша. Мәсәлән, ул Татарстан Республикасының ат казанган укытучысы дигән мактаулы исем ала. Шулай ук үзенең педагогик казанышлары өчен укытучы берничә тапкыр бүләкләр һәм премияләргә лаек булган.
Килешектен кунак кайта. Яңа Алиса Селезнева кем булачак? Сүз нәрсә турында бара? Минем хезмәттәшем Нияз Рахман сөйләр. Алдагы минутларда кызыклы тәнәфес, мәгариф, фән һәм балачак дөньясыннан мавыктыргыч яңалыклар турында рубрика. Сәлем дуслар, апрель айы ул, чисталык кыштан соң тирә-якны тәртипкә китерә торган вакыт. Бу эштән мәктәп укучылары да читтә калмый, чөнки субботниклар инде башланды. Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе, алдагы минутларны бергәләп үткәрик. Россия геройы Татарстан мәктәбендә космонавтика көне уңайыннан бүгелмәгә кунакка танылган шүче Сергей Рыжиков килә. Ул анда сыйныф очрашу кысаларындагы чарада катнашып, кадет мәктәбендә 13 укучыга паспортлар тапшыра. Якташларын шулай зурлаганы өчен афәрин Сергей. Танылган космонавт кулын кысу малайлар өчен үзе зур бәхет бит. Все возможно, если трудиться, стремиться, стараться. Пусть исполняются все ваши заметные мечты. С праздником, дорогие бугульницы! Безнең кызлар барыннан да башлы. Моны исә математика буенча Европа олимпиадасы раслый. Кызлар арасында бу бәйге Словениядә уза. Безнең команда вәкилләре анда онлайн рәвештә катнаша. Шунысы шатлыклы, Россия командасы мөмкин булган 42 баллның барсын да туплый. 4 алтын медальгә исә Наталья Ленская, Алиса Волкова, Виктория Факанова һәм татар кызы Ралина Юсупова лайык. Афәрин. У нас пришла новость замечательная. Наши девушки выиграли математическую европейскую олимпиаду. Вот сегодня мы об этом узнали. Хочу от всей души поздравить всю команду, наставников, учителей. Так держать. У нас самые умные девушки. И в этом мы не сомневались. Күптән көтелгән премьера фантаст Кир Булычевның Шулык исемдәге повестеннан һәм Совет фильмының киләчәктән кунаклар ремейкыннан 100 ел алга фильмының трейлеры чыкты. Бу бит безнең балачагыбызның иң маҗаралы һәм фантастик китабы. Космолетлар, космик пиратлар Алиса Селезнева, Коля Герасимов, Фима Королев, Робот Вертер һәм башка геройлар безнең алар белән яңа экранизациядә кабат очрашырга туры киләчәк. Фильмның премьерасы 2023 елның 28 декабрьдә планлаштырылган. Көтәбез. Ты сильный. Из уважения к тому, что он тебя выбрал, ты умрешь быстро. Прости, Кудрявый. Ты кто такая? Она привела из школы мужчину. Какого мужчину? Согласно моим данным, ему 117 лет. Очень приятно, я Коля. Мне нужен только один мальчик. Вот этот. Какая встреча? Может, уложим детей спать и... Так мне тоже нравится. Мы все исправим, спасем Млечный Путь и 13 галактик. У вас нет шанса! Но если Алиса тебе действительно дорога, подумай о ее будущем. Коля, все будет нормально, верь мне. В общем, это гостья из будущего. Офигеть! Бу атнагамна шулар иде, очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Сез шулай ук безнең социаль челтәрләрдә яңалыкларыгыз белән уртаклаша аласыз. Сезне көтеп калабыз. Без барыбыз да бала чактан. Антуан де Сент-Экзюперинең аллегорик повесть әкиятеннән алынган бу мәшһүр фраза безнең үткәнебезгә кайтканда кичергән хәлебезне бик яхшы чагылдыра. Яшәү илһамлану өчен. Сезгә уңышлы атна телибез. Сау булыгыз.